Без мастерской келіп кіргенде де Марсель өзінің компьютері лазер станогы янында іш білен мәшғул еді. Йосалашақ ішленменің схемы сызымы бошта компьютерда жиыла, оннан станокта лазер ярдәмінде тигіз кесімнер йосала. Рез закончен, в итоге получается вот такая заготовка под салфетки. Дальше на обработку. Ну все, изделие готово, дальше начинаем сборку. Вот сначала либо шлифовка, либо покраска. Лазер ярдәмендә киселгән вак элементларның һәрберсе тагын эшкәртү үтә. Һәр кисем агач эшләнмәнең ян яклары шома һәм чиста булырга тиеш. Берничә минут өчендә оста кулларында көндәлектә куллана торган кәгазь салфеткалар өчен җайланма барлыкка килде. Әйберләрне ясау вакыты аның катлаулы яки гади булуыннан тора. Марсель Искәндәров сүзләренчә, төрле бәйрәмнәр алдыннан махсус рәвештә дә кирәк-яраклар ясый ул. Скоро праздник Пасхи изготовлены вот такие вот изделия, как раз Пасхи. Кул эшләре арасында көнкүреш әйберләре, сувенирлар, ашсу бүлмәсе өчен кирәк-яраклар һәм балалар өчен уенчыклар да бар. Марсель Искандаров күптән түгелгене шатлык реабилитация үзәгенә дә уенчыклар ясап биргән. Әлеге уен балалар өчен кызыклы һәм файдалы. Сәламәтлекләрен ныгытырга килгән балалар өчен ул вак моториканы ныгытырга, үстерергә ярдәм итә. Тапиджи по цвету уже ориентируется и по размеру. Сюда опять же не подойдет. Ну вот так. Потихоньку как-то идет развитие. Марсель Искәндәровның иҗатында туган якка булган мәхәббәт тә чагыла. Ул боулы фоторәсеме, гербы һәм кичкенә генә картасы булган сувенирлар да ясаган. Икенче бүлмәдә багет остаханәсе бар. Биредә фоторәсем, картиналар өчен рамнар һәм башка җайланмалар ясала. Һәр эш төгәллек, осталык таләп итә. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Баулы телевидение.